Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәр берегезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламы, рахмәте ва бәрәкәте булсын. Дугалар өйрәнүне дәвам итәбез. Аллаһумма инни ас'алука ру'я салихатан, садиқатан, гайра кәзибатан, нафиатан, гайра дарра. Ошбу дуганың тәрҗемәсе: Я Аллаһ, синнән изге, тугры, дөрес, ялгансыз, файдалы һәм зарарсыз төш күрүне сорыйм. Тагын бер тапкыр гарәпчәсен кабатлыйбыз. Аллаһумма инни ас'алука ру'я салихатан, садиқатан, гайра кәзибатан, нафиатан, гайра дарра. Һәр вакыт сезнең белән дугада булыйк. Аллаһы Тәгаләгә ялварыйк һәм Аллаһ Раббул Гыйзза ярдәмсез безне калдырмас. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.